эфирда Татарстанның көнне көн чыгыш хәбәрләре. Студияда Лилия Шефигулина. Исәнмесез бүгенге программада. Шупшар тыгылган яңгыр коесы һәм агачлар өчен көрәш. Октябрь аенда әлмәтләрне нәрсә борчыган, нинди гаризалар үтәлгән, кайсыларыннан баш тартканнар. Таңнан алып кичкә кадәр өйрәнүләр һәм тактик медицина. Әтиләре хәрби әзерлек белән шөгыльләнгәндә, гаилә аны җиңү белән көтә. Мобилизацияләнгән ир-атның тормыш иптәше һәм 2 баласы бүген ничек яши? Лениногорскидан Мариупольга халык хәрбиләргә балаклава, йокы капчыкларын, азык-төлек җибәрде. Акциягә әрмән диаспорасы да кушылды. Татарстан тагын нинди ярдәм җыйган? Ветеран исеме юкка чыккан Алтакта тыгылган яңгыр коесы, көзгөмәдән соң калган шүп капчыклары. Халык контроле порталында соңгы айда әлмәт халкын әнә шундый мәсьәләләр борчыган. Октябрьдә сайтта якынча 210 хәбәр калдырганнар. Хакимият халык проблемаларын ничек хәл итә? Белоглазов урамының 46-нчы йортында зур гына мурал урнашкан. Оның янәшәсендә урын алган яңгырлар һәм вакыт юып бетергән Алтакта беренче караштан күренми диярлек. Халык контроленә мөрәҗәгать итүче битараф булмаган халык бердәм Бөек Ватан сугышы ветераны исеме язылырга тиеш дип белдергән. Заявкам эштә статусын алган. 30 октябрьдә килгән шикаятьтә дә нәкъ шундый статус. Көзгөмәләр тәмам, ә яфрак шупшар тулы капчыкларны чыгаручы юк. Өстәвенә пакетларны подъезд һәм ял итү урынында калдырып киткәннәр. Яңгырлар башлангыч әлмәтләр пычрак суларны кабул итүче кыйлардан зарлана. Нефтче мәдәният сарае янында да аларны хәле канәгатьләндерерлек түгел. Бу проблема турында хәбәр халык контроленә 12 октябрьдә килгән. Әлеге гаризага башкарма комитет намус белән җавап бирә һәм 5 көннән соң кыюны тәртипкә дә китереп куялар. Тимирязева урамындагы 2 ай йортында яшәүчеләр агачлар өчен көрәш алып бара. Халык фикренчә алар һич кымаучаламый һәм үсентеләрне кисмәүне сорыйлар. Әмма шәһәр хезмәтләре башкача уйлый. Көчле җилдә ботаклар электр линиясенә зыян китергән һәм кеше тормышы өчен дә куркыныч булырга мөмкин. Шуңа күрә гариза кире кагылган. Октябрь аенда халык контроленә 22 мөрәҗәгать кире кагылган. 60 гариза эштә статусына ия, 55-е хәл ителгән һәм 73-е планлаштырылган. Әлмәт районы советының 22-нче сессиясендә шәһәр зиратларын төзекләндерү турында сөйләштеләр. Татнефть генераль директорының социаль үсеше буенча урынбасары Рөстәм Мөхәммәдиев сүзләренчә, кайбер зиратлардан вакытында шүп чыгарылмый. Алар өчен контейнерлар хәрҗидә дә каралмаган. Тирә-якны исә шу белән һәм куаклар баскан. Көрү юллары да начар хәлдә. Игътибар таләп итүчеләр арасында солдатская зираты да бар. Каберләрне карап тоту буенча спикер беренче тәкъдим ясады. Зиратларда капиталь ремонт үткәрү һәм урыннарны тәртиптә тоту буенча бердәм кагыйдәләр булдыру күз уңында тотылды. Шулай ук Рөстәм Мөхәммәдиев мөселман һәм православие зиратлары өчен дә яңа участоклар бүлеп бирергә тәкъдим итте. Әлмәттә ветеринария үзәге үз тәҗрибәсен Татарстанның төрле почмакларыннан килгән белгечләр белән уртаклашты. Кунаклар лабораториядә һәм йортсыз хайваннар өчен ветеринария үзәгендә булды. Әлмәттән башка район белгечләре нинди мәгълүмат белән кайтып китте? Имеется комната для приготовления дезрастворов и хранения дезсредств. Республикада 40-ка якын ветеринария лабораториясы исәпләнә. Шуларның берсе Әлмәттә урнашкан. Биредә хайваннарга кан анализы ясыйлар, азык составын өйрәнәләр һәм башка тикшерүләр үткәрәләр. Әлмәт ветеринария берләшмәсе яхшы нәтиҗәләр күрсәтә. Шуңа күрә аның эшчәнлеге белән танышырга Роспотребнадзор белгечләре республиканың барлык районнарыннан ветеринария лабораторияләре мөдирләре килде. Әлмәт районы күпме сакланган дип әйткәндә, 100% берәүдә сакланган була алмый, чөнки әле безнең шундый авыртуларыбыз кайсы кош белән килә, кайсы кыргый җәнлекләр белән килә. Әлбәттә безнең андый куркынычыбыз бар. Менә ветеринария күзлегеннән караганда нинди таләпләрне эшләргә кирәк? Әлмәт районы әлбәттә ул бүтән таләпләрнең, бүтән профилактик чараларның барысында эшләп бара. Район башлыгы Тимур Нугуманов сүзләренчә, ветеринарлар иҗтимагый юнәлеш, сугбай хайваннар проблемасына да җәлеп ителгән. Ветеринария берләшмәсендә экоактивистлар һәм волонтерлар белән тыгыз эш алып барыла. Йортсыз этмәчләр өчен быелның сентябрендә ветеринария медицинасы үзәге ачылды. Оешма хайваннарны стерилизацияләү һәм чиплау белән шөгыльләнә. Шулай ук биредә 4 аяклы дусларга кирәкле медицина ярдәме дә күрсәтелә. Проект пилот форматта гамәлгә ашырыла һәм әлегә республикада аңа тиңнәр юк. Активно работаем с волонтерами. Это на самом деле то, с чего мы начинаем. Мы можем сколько угодно, чего угодно делать, но если мы не наладим работу с именно вот этим сообществом небезразличных людей, которые переживают, боятся и прям вот руками держатся за каждую собаку.
Ветеринарлар белән очрашу Адымнар мәктәбендә дәвам итте. Анда белгечләрне бүләкләү тантанасы уздым. Район башлыгым Әлмәт, Спас, Мөслим районнарының ветеринария хезмәткәрләренә мактау грамоталары тапшырды. Республика ветеринарларын, шулай ук Татарстан Республикасы министрлар кабинеты, баш ветеринарий идарәсе һәм авыл хуҗалыгы министрлыгының рәхмәт хатлары белән билгеләп үттеләр. Лаеш районы ветеринария берләшмәсе мөдире Резина Фаязова Татарстан Республикасы ветеринария хезмәте алдынгысы исеменә лаек булды. Аңа күкрәк билгесе тапшырдылар. Баулы хәрби комиссариатында чакырылыш комиссиясе эшли. Оның составында мәгариф бүлегем, район үзәк хастаханәсе, полиция һәм башка структура вәкилләре бар. Егетләр тиешле медицина тикшерүен уздылар инде. Чакырылыш комиссиясе утырышында комиссия әгъзалары чакырылган һәркем белән шәхсән таныша. Призывник Гизатуллин Рустем Ильгизович, 2002 года рождения, на заседание прибыл. Баулының хәрби хезмәткә чакырылучыларым һава десант, коры җир гаскәрләре, хәрби диңгез флотына җибәреләчәк. Булачак солдатларны беренче озату тантанасы 9 ноябрьгә планлаштырылган. Көзге чакырылыш ел ахырына кадәр дәвам итәчәк. Баулы районыннан 27 егет армия сафларына озатылырга тиеш. Мобилизация күп гаиләләргә кагылды. Иратлар хәрби әзерлек үткәндә өйдәге барлык авырлыклар хатын-кыз җилкәсенә төшә. Волонтерлар аларга нинди ярдәм күрсәтә, киртәләрне җиңәргә нәрсә ярдәм итә һәм гүзәл затлар якыннары ничек затканнар. Киләсе сюжетыбыз өйдә калганнар турында. Хәзер әтиләренең шалтыратуы Максимовлар гаиләсе өчен иң кыйммәтле мизгел. Вячеслав уку полигонында хәрби әзерлек уза. Бер ел элек ул мобилизация резервына керү өчен контракт төзегән. Шуңа күрә повестка килгәч куркып калмаган. Вячеслав аңа әзер булган. Ират бер көн эчендә кирәк-яракларын җыя. Иртән хәрби комиссариатка юнәлә. Вячеславны хезмәттәшләре һәм гаиләсе озаткан. Ачы күз яшьләре булмады ди хәрбинең тормыш иптәше. Ире гел шаяртып торган. Эш бирүче аңа матди ярдәм күрсәткән. Гаилә өчен Казандагы әзерлек үзәгенә сәфәрне дә оештырган. 5 көн дәвамында һәр балага социаль яклау дәресеннән акча килгән. Волонтерлар да Максимовларны ташламый, кирәк булганда ярдәм кулы сузып торалар. Гаилә башлыклары интернетта танышкан. 5 ел элек гаилә корганнар, 2 ул үстерәләр. Кече улым өлкәннән аермалы буларак әтисенең кая киткәнен әлегә аңламый. Костя исә әтисеннән нәрсә эшләвен, көннәрнең ничек үтүе турында сорый, кызыксына. Вячеслав һава десант гаскәрләрендә хезмәт иткән. Шуңа күрә ВДВ көне гаилә бәйрәме санала. Максимовлар ел саен тельняшкалар киеп паркка килә. Хәзер гаилә башлыгының көннәре менә шулай уза. Әти кеше шалтыратуларга һәр вакыт җавап бирә алмый. Таңнан торып хәрбиләр сугышчан күнекмәләрен камилләштерәләр. Һәр күнегү дисәләгән тапкыр кабатлана. Гамәлләрнең камил булуы үзе һәм иптәшенең гомерен саклап калырга ярдәм итәчәк. Төрле шәһәрләрдән, хәтта төбәкләрдән җыелган ирләр бер командага әйләнгән. Вячеслав сүзләренчә, егетләр әзерлеккә җаваплы карый. Беркем дә ялкауланмый, кочмый да. Алардан башка ватанны кем сакласын? Моны хәрби хезмәттәшләр дә, өйдә көтеп калучы якыннар да ачык аңлый. Леногорскидан 1 тонна гуманитар йөк Мариупольга озатылды. Ярдәм җыюны Бердәм Россия партиясенең җирле бүлекчәсе оештырды. Халык ризыклар, кием-салым, канцелярия товарлары һәм башка кирәк-яраклар китергән. Акциягә әрмән диаспорасы да кушылды. Милли мәдәни автономия вәкилләре хәрбиләргә җылы киемнәр һәм йокы капчыклары тапшырды. Гуманитар ярдәм җыюда битараф булмаган леногорскилар катнашты. Әрмән диаспорасы махсус операция үткәрү зонасында булган хәрбиләр өчен балаклавалар һәм йокы капчыклары сатып алган. Алар кышкы салкыннар өчен каралган. Милли мәдәни автономия рәисе Арега Геворкян сүзләренчә, капчыклар һава температурасы -25 градус булганда да җылы сакларга сәләтле. Милли диаспоралар мондый акцияләрдә беренче тапкыр гына катнашмый. Моңа кадәр гуманитар йөк Бирлик Азәрбайҗан милли мәдәни автономиясе тарафыннан җибәрелгән иде. Әлеге партия белән Мариупольга гигиена чаралары, термокиемнәр, оек башлар җибәрелде. Машинага азык-төлек тә төялды. Аның бер өлеше вакытлыча урнаштыру пунктларына, икенче өлеше хәрбиләргә китәчәк. Балалар бакчалары һәм мәктәпләргә исә канцелярия кирәк-яраклары китерелә. Леногорск халкы җыйган 1,5 тонна авырлыктагы йөк Россиядә яшәүчеләр җыйган зур гуманитар партияның бер өлеше генә. Газель маршруты Казан һәм Мәскәү аша уза. Башкала югары уку йортлары, Мариуполь дәүләт университетына канцелярия товарлары, уку әсбаплары һәм китаплар тапшырачак. Әлмәт районының 7 ансамбле яңа, аллы-гөлле, кулдан җигелгән костюмлы булды. Милли киемнәр алырга Тахауиддиновлар гаиләсе һәм СМП Нефтегаз оешмасы ярдәм итте. Яңа күлмәкләрне яңа Суркин артистлары да киеп карады. Яңа
Яңа Суркино авылы клубында репетиция бара. Ансамбльнең һәр катнашучы борынгы җырларны яттан белә. Ләкин бу юлы хатын-кызлар өчен сәхнәгә чыгу дулкынландыргыч. Алар бүген яңа костюмнарда. Тахауддиновлар гаиләсе һәм СМП Нефтегаз оешмасы ярдәме белән 7 ансамбльгә милли костюмнар сатып алынды. Кызылы оклы күлмәкләр, кул белән чигелгән тәнкәләр һәм милли бизәкләр җим-җим килеп тора. Алар гади генә бизәк түгел, гаиләдә иминлек, муллы һәм җир уңдырышлыгын аңлата торган рун символлары. Ирина Ситриванова коллективның иң яшь катнашучысы. Әмма җитәкче җырчыларны өлкәннәр диергә ашыкмый, яратып кына кызлар дип атый. Палан ансамбль 2013 елда барлыкка килгән. Ул вакытта коллективта 6 гына кеше исәпләнсә, хәзер артистлар саны 11-гә җитә. Ансамбльдә катнашучыларның музыкаль белемнәре юк, әмма бу аларга сәхнәдән чуваш теленә мәхәббәт белдергә комачаламый. Зинаида Юлтимирова сүзләренчә, яңа киемнәрдә алар үзләрен матурра һәм ышанычлырак тоя. Барлык конкурсларда да хәзер җиңү яулап була ди ул. Зинаида Юлтимирова пенсиягә чыккач җырлый башлаган. Ханым чуваш теле укытучысы булып 26 ел эшләгән. Мәктәп директоры вазифасын үтәгән. Традицияләр һәм җырлар яшь буынга туган телнең матурлыгын күрсәтә дип саный ул. 9 ел эчендә Палан ансамбле халык исеменә лаек булды. Алда аларны юбилей елы көтә. Катнашучылар 10 еллык бәйрәмгә яңа костюмнар белән матур программа әзерләргә вәгъдә итте. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең рәсми сайтыбызда таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә бар, хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезгә файдалы яллар, күңел тынычлыгы телим. Исән сау булыгыз.